артымдағы манзараға иғтибар итәле. Жер белән күк тоташкан урынны күрәсеңме? Ул офык дип атала. Карайлы, анда очкыч-та оча, озын-озын баганалар да бар, олы-олы таулар. Мин Гөлфия апа, бүген күңелле әлифба дәресендә сине бик үзенчәлекле һәм калын авазы хәрефе белән таныштырырмын. Менә бит ул, үзе дә хәрефе шундый үзенчәлекле. Аны әйткәндә авыз түгәрәкләнә. Ул үзе дә шундый түгәрәгрәк. Әйдәле без аны синең белән бергәләп әйтеп тә карыйк. Менә шулай, әйдә тагын бер тапкыр. Менә бит булдырасың, дустым. Кара нинди калын аваз. Игътибар ит әле. Әгәр син күзгә өрсәң, анда да шушы аваз чыга. Ә инде кулларын туңып китсә кыш көне, шулай кулларга өргәндә дә авазын әйтеп өрәбез. Әйдәле бергәләп. Менә шулай, менә шундый түгәрәгрәк һәм бик калын авазы ул. Әфәрин. Ә хәзер сүзләрне әйтеп карыйк. Офык, очкыч, очкын, орчык, оя. Менә бит булдырасың. Шуны да белеп кал. Хәрефе сүзнең беренче ижегендә генә булырга ярата. Ә үзе бүтән ижекләрдә дә ишетелә. Яле, авызны ял иттереп алыйк һәм хәрәкәтләнеп биеп алабыз. Бик матур җыр. Килешәсеңме? Ә хәзер язуга күчик. Әйдә язып карыйбыз. Менә шулай өстән башлыйбыз, аска таба түгәрәгрәк итеп төшәбез. Түгәрәклибез дә өскә таба менеп китәбез. Менә шулай һәм инде тоташтырып куябыз. Менә бит булдырдың. Әйдә хәзер язма хәрефкә күчик. Каралы, ул бераз гына авышкан. Әйдә әле бергәләп башлыйбыз. Түгәрәкне аска таба төшерәбез. Түгәрәклибез, өскә таба менеп китәбез һәм тоташтырып куябыз. Менә шулай, икесе дә ясы түгәрәк, ә берсе әз генә авыш. Булдырасың, дустым. Дустым, мин сиңа хәрефенә тагын бер сүз өйрәтәм. Ул остаз. Остаз. Остаз кеше ул юл күрсәтүче, киңәш бирүче, булышучы, өйрәтүче,
үзе бик оста, белемле кеше була. Синең дә осталыкларың бардыр әле. Син бәлки матур итеп җырларга яратасыңдыр, биисеңдер, шигырь дә сөйлисеңдер. Ә оста булу өчен тырышу кирәк. Ничек охшап туганбыз? Әйтерсең, бер туганбыз. Һәммәбез дә уңганбыз. Җырларга да остабыз. Биергә дә остабыз. Дустым, осталыкларың артып торсын. Ә хәзергә мин синең белән саубуллашам һәм сүзне бик оста Зөбәйдәгә бирәм. Әйдә бергәләп күчтәнәч карыйк. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау бул. Сәлам дуслар. Яңа лайклар коярга әзерме? Ого, син кем? Мине юк. Асымда нәрсә эшлисең? Сине эзлим. Ул хәрефе югалган, шуны табырга кирәк. Әйдә мин сиңа булышам. Кайда китте икән инде ул? Хәзер без табабыз аны. Ләкин бәлки минен кайдыр кашып киткәндер, яли үпкәләгәндер. О, агач. Кара әле, күпме кош? О хәрефе ояда түгелме? Ничек карыйбыз инде? О, әтине чакырырга кирәк, аның буе озын. Алмаз абый! Kızım selam. Uyuk selam. Bitin ortmadı mı uyuk? Сәлам. Әти, о хәрефе югалды ди. Aha şundan. Әнә тегендә оя бар, әнә тегендә түгелме икән? Kaya barıp karayım hele. Bulay gana bu jitmi. Әнә анда оя бар, шунда түгелме икән? Dostlar kızım. Bunda o harfi yok. Dersedir. Tışlimine. Ой, озын бурыннар. Озын бурыннар, siz o harfin күрмәдегезме? O harfi. Bız. Min sizge tabışmağa aytamiz. Bilsəgiz, o kilip de çıqarbız. Biz hazır. Dostlar siz de tınlığız. Kızım sen de ihtibarlı bul yeme. Sayramay. Uyada görmüyüz. Kişiler hem yük taşıyız. Kimin aytır iken, bu nindi koş iken biz. Min biləm. Ya nerede ol? Самолет. Samolyot tugul. Uçkuş. Ana. Aferin. İkinci birim üstelde biz gittik. Mır. Gittiniz bundan. Uzun burunlardan kurtulduk. İkinci birim üsteldeydik. Arayın kızım. O, әти қара бұд, жұмғақ. Yumğaq tugul kızım. Dürüst ol tügerek savutta. Әллә o harfi onun içində qalğan mıkən? Әді әзілеп қарым әлі. Көрінмей. Nihayet taptılar. Selam. Шәп қашқансың, ұядан да әзіләдік. Kışlardan da sıradık. Ышқышлар да ышырттық. Хәтті ұзын борынlar бізге ярдәм итті. Yerdem itti. Tişle bitirdi. Şu uzun burunlar unğa batırdı da indi bizni. Әйе. Bigirek küp sözlerde irengensiz iken әлі. Şundan da dürüst eytersin. Kupsuz öğrendik. Tağın bir sözünü unuttuğuz bir. Hayda. Нинди сөз икән ул? Әмин білем. Ұйық. Anın şalısı uyuk baş bula. Beylep giren bizge kili. Siz kızlar malaylar o harfine nindi sözler bilesiz. Bilelerdir mınnatsın. Haydi bir kızı kaçlayabilirsin.